Менә язылышуларыгыз сезнең хакта нәрсә белми? Кызык сорау. Алар белмәгәнне сез дә белмисез инде. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатух, кадерле тамашачыларыбыз. Чираттагы подкастыбызны башлап җибәрәбез һәм бүген бездә кунакта үз исемендәге киемнәр брендына нигез салучы Альбина ханым Фазлыева. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатух. Алейкум ассалам, барыгызга да хәерле көннәр. Бик зур рәхмәт мине шушында кунакка чакыруыгыз өчен. Бик шатмын сезне күрүемә. Biz de бик шат. Альбина ханым, беренче сорау шушы булыр. Без сезне блогер, дизайнер, тегүче һәм Татарстанның казые Җәлил хәзрәтнең килене дип беләбез. Шушы күп вазифаларны башкару кыенмы? Кайсысы иң җаваплысы һәм сез үзегезне беренче чиратта кем дип саныйсыз? Кызык сорау. Беренче чиратта мин үземне ир хатыны дип әйтер идем. 3 бала әнисе, чөнки тормышта иң мөһим нәрсә ул гаилә, һәм мин бу статусым белән бик горурланам, әлхәмдүлиллаһ. Мин беренче чиратта үземне гаиләле хатын итеп күрәм. Икенче чиратта инде мин килен кеше, аннары блогер, дизайнер, тегүче һәм башкалар. Җайсыз ягы барсы да үз күңелем белән яратып эшли торган эшләрем, алай катлаулы дип әйтеп булмый берсендә, блогерлыкта шулай ук Яратып эшләр. яратып эшли торган эшләр барсы да, киемнәр чыгаруда, әлхәмдүлиллаһ, андый җайсыз ягы юк. Шулай, вакыт җитми дигәнне кире кагып була, әгәр яраткан эшең белән шөгыльләнсәң. Әлбәттә шулай, яраткан эшең бар икән, син аңа вакыт та жәлләмисең, юкыңны калдырып та эшлисең, самое главное ул теләк кирәк. Аннан Альбина ханым менә шундый Җәлил хәзрәтнең үзенең сүзләре искә төште. Авылда торганда барыбер кешеләрнең шәһәрдән аермалы буларак, алар башкача бәя бирә. Yani син менә казыйның килене дип, син дине гаиләдән, ягъни хәтта кичкенә генә хата да кылырга рөхсәт бирмиләр дип әйтегән. Ул шундый бер мөнәсәбәт. Һәм менә сез бит инде белә торып, казый гаиләсенә тормышка килдегез. Шулай кайнана белән бергә яшәргә бит инде, шулай бит. Менә белә торып, менә хәзер сез бу вазифаны, бу җаваплылыкны үз өстегездән ничек Дөрес әйтәсез, бу Җәлил хәзрәтләрнең гаиләсенә килү бик зур килене булу зур җаваплы эш, зур җаваплылык, чөнки син һәр вакыт күз алдында әтине бөтен Татарстан һәм башка районнарда бик хөрмәт итә, аның дәрәҗәсе бик зур, һәм аның килене булу да зур җаваплылык, чөнки сине үрнәк итеп тоталар, синең дөрес әйтәсез берәрнинди тискәре кимчелекне күрсәләр, сразу игътибарга алына, ләкин мин блогерлыкка шуны әйтә алам, мин бу гаиләгә килгәндә нинди семьяга килүемне алдан аңлап килдем. Һәм аның нинди зур җаваплылык икәнен аңлыйм. Блогер буларак та шушы вазифаларны башкарганда хәзерге көн сүз белән әйтәбез инде, хейт бармы? Хейт минем блогымда юк. Әлхәмдүлиллаһ, башка блогерлар белән дә чагыштырам, Аллага шөкер, андай хейтерларым юк, бәлки бик уйлап эш иткәнгәдер, мин инде нәрсә сөйләячәгемне, ничек киенеп чыгасымны, нәрсә язасымны кат уйлыйм. Шуңа күрә дә бәлки хейтерлар юктыр, һәм инде шуны әйтәсем килә, бездән дә күп нәрсә тора. Төрле фитнә чыгара торган темаларны кузгатмасак, шундый спорный әйберләр турында сөйләмәсәк, ул чиракта тискәре фикер язучыларда булмый. Инде тагын шундый момент бар, син блогыңда нәрсәләр сөйлисең, сине бер төрле аңлыйлар, чөнки кешеләр дә күп. Күпме кеше шуның хәтлек фикер бар. Һәм кеше фикерен дә ишетә белергә кирәк. Мин мәсәлән берәр нәрсә сөйләп куям,
яки анда менә шушылай эшләдек әле дип директка язучылар бар. Мәсәлән, нәрсәгә булай итеп эшлисез инде, тигеләй итәргә кирәге, булай итәргә кирәге. Мин һәр вакыт матур итеп җавап бирергә тырышам. Бик зур рәхмәт киңәшләрегезгә. Башка вакытта шулай эшләрбез. Яки инде хәтта төрттереп авыр сүз итеп тә язучылар бар. Мин аларга тош белән атсалар, аш белән җавап бирергә тырышам. Матур итеп җавап бирәм дә, алар хәтта үзләренең шушы ямьсез сүзләре өчен уңайсызланып куялар. Әле менә күптән түгел дә шундый ситуация булды. Шундый әзрәк авыр итеп хат язды да, мин бу кешегә шуны матур итеп җавап бирдем. Төрле кеше бар бит. Һәр кешенең кәефе дә төрле. Хәзерге тормыштагы обстановкага да карасак, кешенең нервлары кокшаган дип әйтимме соң инде. Матур итеп җавап бирдем. Әйтәм, төрле вакыт була дип. Бу кеше шул хәл уңайсызланды һәм миннән гафу ит инде, Альбина, зинһар гафу ит инде, шундый каты бәрелеп яздым, бердә алай итәргә теләмәгән идем дип. Менә шуңа күрә үзеңнән дә күп нәрсә тора. Үпкәләмәсәң, кешенең ташына аш белән җавап бирсәң, анда инде башкача. Альбина ханым, менә шундый тудалым. Гадәттә хатын кызларны гаилә тормышы йота диләр инде. Алар үз шөгыльләре белән күбесе шөгыльләнә алмый. Хәтта гади хоббиларга да, шигү эшләрдә булсын, ул менә үзе яратып эшләгән эшләргә дә хатын кыз вакыт таба алмый. Сез менә ничек бу эшмәкәрлек белән гаилә тормышын бергә алып бара аласыз? Бәлки сез безнең тамашачыларыбызга шул хакта сөйләп китә алырсыз. Дөрес, өйдә хатын кызның эше бетми инде аның. Балалар, йортта хәзер Аллага шөкер бер кешенеке зур гаиләне дә карарга кирәк. Ләкин хатын кыз гел менә шушы бытовой эшләр белән генә гел шөгыльләнсә, ул ничек дип дөрес итеп аңлатырга, деградировать итә башлый дип әйтимме? Минем уйлавымча, хатын кыз барыбер дә үз эшендәген эшләргә тиеш. Ял итәргә, үзенең шәхес буларак та бит әле ул. Хатын кыз шәхес буларак белемдә булырга кирәк. Хәзерге көндә мөмкинлекләр бик зур. Онлайн курслар бар. Нәрсә телисең, шуны өйрәнергә була. Карыйсың һәм китаплар укырга була. Ул менә шушы өйдәге бытовой эшләрдән дә ял иттерә, башны теге җиңеләйтеп җибәрә дип әйтик. Шуңа күрә дә мин һәр вакытта да тегүче идем бит инде. Үз эшемне ташламадым. Хәт мин беременный вакыт булсын, йөклелек чорында да, бебейне алып кайткач та, 1 сәгать булса да көненә үз эшемне дә башкарырга тырыша идем. Ул менә ничектер нервларны да тынычландырып җибәрәйме, башкача үзеңне хис итә башлыйсың. Бу милли киемнәр тегү эшенә ничек кирип киттегез? Менә сезгә нәрсә этәргеч булды? Ягъни барыбер аңлыйм мин, электә сез тегү эше белән шөгыльләнгәнсез, яки шушы брендны формалаштырырга, менә милли өлкәне сайларга сезгә нәрсә этәргеч булды? Башыннан ук сөйләгән очракта мин инде яшьтән үк тегү белән бик кызыксына идем. Ни өчен дигәндә, без гаиләбез белән дин юлына кирип киттек тә, әле менә исегезгә төшерсәгез, 15 еллар элек дини киемнәр сайлау мөмкинлеге юк дәрәҗәсендә иде. Минем шул хәтлек идеяларым күп иде, дизайннарын дәфтәргә сыза идем, курчакларга инде кичкенәдән үк тегә идем, үземнең шундый күңелдә йөртә торган образларым бар иде. Минем дәвамымда гомер буе тегүче булып эшләде, һәм инде аның киңәшләре белән мин үземнең шушы идеяларымны чынга ашырыр өчен тукыманы алып, дәвамымнан кистертеп, аның ярдәмендә тегеп, менә шулай дип кидем мәктәптә укыган чакта да. Хәтерлим әле, студент Казанга укырга кергәндә, собеседование үзем теккән киемнәрне матур итеп киеп барган идем. Менә шушы Казанда да дини киемнәр сата торган кибетләр бармак белән санарлык иде. Алар булса да, алар чит илдән кайта, шундый капшык кебек, безнең менталитетка туры килә торган киемнәр түгел иде. Әле кыйбатрак та иде, чөнки выбор юк, чит илдән кайткач, бәясе дә кыйммәт була. Шундый белән мин инде тегү белән шөгыльләнә башладым, бик яратып тегә идем, дус кызларыма да. Һәм инде үз брендымны тудырасым килү теләге бик зур иде.
Менә шулай итеп, шушы эшкә кереп киттем җайлап. Башта заказга киемнәр тектем, аннары аңладым, менә вакыт килеп җитте, менә үземнең теләгән образларымны күпләп кешеләргә тәкъдим итү җаена инде. Һәм милли киемнәр мәсьәләсенә килгәндә, шул хәтле күптән кызыга идем. Менә безнең татарларга безнең менталитетка туры килә торган киемнәр тегү брендлары юк дәрәҗәсендә. Киенәсе килә бит, үзебезнең татарлыгыбызны да ассызыклап үтәсе килә. Һәм беренче коллекцияда ук татар милли стилендәге киемнәр эшләнелде һәм алар халык тарафыннан бик яратып кабул иттеләр. Ул беренче коллекция инде берничә көн эчендә үтеп бетте. Дөрестән дә уйладым инде, халыкка шушындый киемнәр дөрестән дә кирәк икән, минем генә фикерем түгел икән бу дип уйладым. Менә гадәттә, менә Казанда ярый без киенәбез инде, нәрсә табабыз, шуны киябез, кем үзе текмейме. Безгә гел шундый тәнкыйть сүзләр ишетергә туры килә. Безнең әбиләр, бабайлар алай киенмәгән бит, сез нигә шулай төрекләр кебек, гарәпләр кебек киенәсез дигән. Һәм менә сезнең менә шушы брендыгызны формалаштырган вакытта сездә нинди образ туды? Татар хатыны нинди булырга тиеш? Ул андый тәнкыйть сүзләре була инде. Чөнки әйтәм бит, төрле кеше, төрле фикер. Ләкин минем күзаллавым буенча, менә татарлар, без бит инде татар халкы электән үк шундый хезмәтчән, тырыш халык. Алар менә гомере буе дигәндәй басуда, кырда эшләгәннәр. Алар менә табигатьнең бөтен матур краскаларын, менә бөтен ачык төсләрен күреп эшләгәннәр име. Һәм менә игътибар итсәгез, татар киемнәре, милли киемнәр, алар барысы да шундый матур ачык төсләрдә, яшел, зәңгәр, кызыл, име. Һәм менә милли узорларга да игътибар иткән чорыкта, анда чәчәк, таҗлар рәсеме. Һәм мин дәген менә шушы милли киемнәрне шушындай итеп тудырырга тырышам, шул ачык төсләрдә матур итеп шушы милли бизәкләр белән. Ләкин милли кием дигәч, безнең күз алдыбызга шундый купшы сәхнә киеме күз алдына килә. Кеше аны бүгенге куштанлы күлмәкләр. Көндәлектә бит инде кеше бик андый киемнәр кими. Ләкин минем шундый хыялым бар иде, милли итеп, матур итеп менә көндәлектә дә ки алсыннар. Туникалар, күлмәкләр генә түгел, блузкалар менә милли узор белән. Әлхәмдүлилләх, менә күп кешеләр хәзерге көндә шул киемнәрне бездән алалар, шуны матур итеп кияләр. Менә минем күңелемә шул хәтлек рәхәт инде. Үзебезнең татарлыгыбызны ассызыклап үтү, милли изюминка белән киемнәр, менә шулайрак. Әлхәмдүлилләх. Иң яратып алынган кием, күлмәкме менә милли бизәкләрдән? Күлмәк. Үзегездәге кебегме? Һәм менә бу җөмләне ничек дәвам итәр идегез? Минем брендым башкалардан нәрсә белән аерыла? Нәрсә дип әйтим соң? Һәрбер брендның үзенең изюминкасы була инде, әйме? Мин үземнең коллекцияма килгәндә шундый сүзләр әйтер идем. Безнең киемнәр ул шәригать законнарына да туры килә торган, шәригать кануннарына, ләкин шундый үзебезнең менталитетка туры килә торган, татарлыгыбызны ассызыклый торган милли изюминка белән киемнәр. Алар инде ябык изүле стойка воротник белән, яхшы сыйфатлы тукымалардан, шулай дип әйтер идем. Сез аннары менә шулай дип ишеткән идем, шушы киемнәрне проектлар ясаганда дейкме, тарихка да мөрәҗәгать итеп өйрәнәсез, әйме? Татар хатын кызының шундый милли киемендә нинди өлешләр булырга тиешлеген. Ул шул әйтеп үтәсем килде бит инде, татар киемнәре алар матур ачык төсләрдә, дөрес алар күбрәк сәхнәгә килгән ул киемнәр. Шуңа күрә мин инде берничә деталь гына күлмәккә өстәп җибәрәм. Мәсәлән, бу күлмәккә генә алганда да менә шушындый бала әйтек, ул шундый кышкырып тормый торган, скромный гына, шигү эшләрдәген артык яркий төсләрдән түгел, менә күлмәк төсендә шундый матур, нежный гына образ барлыкка килсен өчен. Сезне нәрсә илһамландыра күбрәк менә шушы
матур зәвыклы детальләрне тудырырга. Кемдер мәсәлән табигатьтә хозурланып, үз-үзенә ялгыз гына калганда берәр нәрсә уйлап чыгара, кемдер инде шапканда, кайбер ашыкканда, тукталып менә шундый уй барга килде дип нитәсездән Алай конкретно әйтә алмыйм, менә шушыны гына эшләнгәндә илһамланам дип. Минем гомумән менә шундый илһамнан башланамы сезнеке яки сезнең инде менә күлмәк инде ярым менә хәзер нәрсәдә булса уйлап чыгара кирәк дип эшләйсезме? Юк, менә минем ничектер үзеннән үзе башка килә ул. Мин аны әйтә алмыйм, нәкъ менә шушы вакытта килә дип әкрен-әкренләп планлаштырам. Менә хәзер теге кышка менә шушыны уйлыйм әле кешеләрнең кешеләргә дә җайлы булсын дип. Мәсәлән, кышка уже менә шушындай образлар, алар аны эшкә кия ала. Яки инде җәй көне менә хәзер шушындай чараларга кияргә мөмкин. Менә кешенең дә таләпләренә дә карыйсың. Әлбәттә инде миңа бу эш ошый, идеялар, менә шушы модельләр минем күңелгә үзеннән үзе килә һәм минем менә теләгем хатын-кызларны затлы итү. Алар үз-үзләрен карасыннар, матур итеп киенсеннәр, үзләрен шундый шын хатын-кыз итеп, затлы хатын-кыз итеп тотсыннар, менә матур итеп киенүләрен телим инде. Безнең шушы Минем брендым, хәтта шундый сүзләр сайладым, мин затлылык бездән башлана дигән. Шайтан Адам алейхиссалам белән Хава анабызны җәннәттә вакытта ук алдаган вакытта алар бит инде менә ярамаган ризыкны ашыйлар да иң беренче алар киемсез калалар. Шулай бит иң беренче менә аларның менә шушы шәрә килеш калалар һәм шайтан шул вакытта әйткән була. Мин ди кыямәт көненә кадәр тырышачакмын шушы кешеләрне шишендерергә, һәм алар аны үзләре үк эшләячәк. Һәм безнең менә без күрәбез хәзерге мода индустриясы күбрәк хатын-кызны я билләрен бик ачык итәргә, я менә шулай бик ачык, бик кыска менә шундый детальләр бар инде. Хәзер без мөслимәләрне башкача киендерергә тырышабыз, шулай да модага карата менә мөселман модасы менә сезнең фикерегез нинди? Мода артыннан ку бармы, гомумән мөселман модасы бармы аерым? Мин башка теге кешеләр өчен җавап бирә алмыйм инде, ләкин шуны әйтә алам, мин үзем модага карамыйм да диярлек, чөнки менә кибеткә барып карасагыз да, юк, менә кибеткә даже барып караган очракта минем андый менә мода тенденцияларына карап бара торам, менә хәзерге көндә бик актуаль оверсайз киемнәр, анда асылынган, салынган, минем кибеттә андый киемнәр юк, чөнки мин андый киемнәрне үзем кимим. Мин нәрсә үзем киям, нәрсәне мин дөрестән дә затлы итеп, әдәпле итеп, матур итеп тоям, мин шуны шушы үземнең бренд киемнәрем итеп чыгарам. Үзем кимәстәй әйберләрне мин тәкъдим иткәнем юк. Менә шулай дип җавап бирер идем. Әлбәттә инде бәлки минем киемнәрем башка кибеттәге киемнәрдән аерылып торадыр, чөнки әйтәм бит минем татарларга үзебезнең менталитетка хас киемнәр эшләргә зур теләгем инде. Ул ачык төсләрдә булсын киемнәр. Һәм инде күбрәк тә минем клиентларым авыл кешеләремне, мин үз блогымда да авыл кешеләре белән күбрәк эш итәм. Аларга инде мәсәлән әйтик, зур, иркен, теге өстерәлеп бирү торган күлмәкләр уңайсыз. Авыл җирлегендә эшләүчеләр дә күп, укытучылар күп. Менә шушы нәкъ менә Аларның да стильләренә туры килә. Аларның стиленә шушы безнең нәкъ менә безнең менталитетка туры килә торган. Бик күп клиентларым укытучылар, менә шушындай офисный хезмәткәрләр. Аларга дагы көндәлек эшләргә уңайлы киемнәр. Аннан менә Альбина ханым шундай эшмәкәрлектән бераз кирәк китик блогерлыкка. Сез үзегезне блогер дип саныйсызмы? Әйе, әлхәмдүлилләх, инде 3 ел була блог алып бара башлаганга, үземне блогер дип әйтергә буладыр инде. Сез шәхсән бөтен постларыгызны үзегез язасыз, шулай бит? Әйе, постларны үзем язам.
сторисларны теге татар телендә алып барам, чөнки татар блоглары бүгенге көндә бик әз. Нәкъ менә шушы үзебезчә татарча сөйләгәнгә күрә дә аудитория бәлки якын кабул итәдер. Менә татарлар бик күп карый бит инде. Бүгенге көндә аудиториям бик зур, һәм мин аның белән горурланам. Аллага шөкер, аудиториям бик ихлас кешеләр, барысы да шундый ачык, ярдәмчел дип әйтик инде. Сез көненә билгеле бер вакытны сарыф итәсезме шушы блогерлыкка яки атнага бер-ике көнме? Күпме вакытыгызны ала шушы? Блог әлбәттә вакытны бик күп ала, бик күп энергияны, вакытны сарыф итәргә туры килә, һәм аны әйтеп булмый, менә көнгә бер генә сәгать дип. Вакытым булдымы, тиз генә хатларга җавап бирәм. Вакытым булдымы, тиз генә сторис төшереп алам. Ул әйтеп булмый, менә бер генә сәгать эшлисең, ул һәр даим аны алып барырга, тырышырга кирәк. Әлбәттә арган вакытлар була, мин үземә атнага берме, ике атнага берме ял көнедәген куям. Ярдәмчеләрегез юкмы? Ярдәмчеләр үземнең блогымда юк. Эш аккаунтларында алып барырга ярдәм итүчеләр бар, ләкин ансында күбесен үзем өстемә алам, һәр вакыт тикшереп торам дип әйтик инде. Менә хәзер без инде Альбина ханым, сезнең беләбез, әлеге күптән түгел генә Казанда да үз кибетегез ачылды. Инде 2 кибетегез бар. Сез хәзер шушы сетне алга таба үстерергә уйлыйсызмы? Башка шәһәрләрдә ачырга яки онлайнда гына калдырырга? Юк, башка шәһәрләрдә әлегә андый уйлар юк, чөнки төп теләгем Казанда ачылырга иде, чөнки Казанга төрле районнардан килү мөмкинлеге бар. Бер кеше әллә нигә бер булса да калабызга килеп, кунак булып, кибетләрдә йөреп кайтып китә инде ул. Менә Аллага шөкер, Башкириялардан да, төрле районнардан да киләләр, Казан кибетебезгә керәләр. Әлегә мин шушының белән канәгать. Шушыларны алып барып булса, чөнки онлайн кибетебездә бар, ул төрле районнарга җибәрү мөмкинлеге бар. Менә бу пандемияга бәйле үзгәрешләрдә сатулар үзгәрдеме? Шулай ук онлайнга күбрәк күчеш бара инде. Онлайнга күбрәк күчә. Әлбәттә, хәтта Казандагы кешеләр дә кайберләре куркудан өйгә доставка гына да сорыйлар, андый услугалар да бар. Хәзер Аллага шөкер бик рәхәт заман бит. Телисәң икән өйгә дә китереп булай берне. Булай теге бизнесның үзенә ниндидер кимчелекләр китермәдеме? Финанс яктан, мәсәлән, шул QR-кодлар белән. Әлбәттә, башлап җибәрдегезме Казандагы эшегезне дип әйтәсез? Юк, әлхәмдүлиллаһ. Юк, ул как раз безнең Казанда ачкан вакытта, ул җәй бетеп кенә килгән вакыт иде. Алай җайсызлыклар булмады. Но әлбәттә менә QR-кодлар кергәч кеше әзрәк курка. Кеше сирәгрәк килә башлады, әйтик, җәй белән чагыштырганда. Но әлхәмдүлиллаһ, онлайн бар. Мин алай начар, авыр дип тоймыйм үзе. Аллага шөкер, Аллаһ Тәгалә ярдәменә ташламый. Альбина ханым, без бренд хакында күп әйттек инде бүген. Шулай да менә хәләл дигән ул да бренд бит инде беләбез. Хәләл бизнес сезнең өчен нәрсә? Нәрсә керә ул хәләлгә? Ничек? Хәләл бизнес камы. Но минем уйлавымча, ул шәригать законнарына каршы килми торган эш бит инде. Монда гадел булу. Менә мин үз аудиториям белән ачыктан-ачык сөйләшәм, һәрбер нәрсәне аңлатам дип әйтгәндәйме. Бөтен нәрсә ачык, сыйфат өстендә бик күп эшлим. Әйтик, киемнәрне инде бик тукымаларны, сыйфатлыны сайларга тырышам. Чөнки үзем тегүче булгач, мин андый нәрсәгә бик игътибарлы. Мин айрам яхшы белән начарны. Әйтик, тегү мәсьәләсенә килгәндә дә менә җайсызлыкка шуны әйтер идем, ул инде брендны башлар алдыннан иң җайсызы миңа яхшы тегүчеләр табу иде. Чөнки бер җирдә тектереп карыйм, менә мәдәм сез моны аяк белән тегәсезме, кул белән тегәсезме дигән кебек чиста тегү минем өчен бик мөһим иде. Үзем бөтен технологияны аңлагач, белгәч, миңа ул хаталар күзгә бик тиз ташлана. Шуңа күрә сыйфатлы тегү, шулай ук сыйфатлы тукыма, алар барысы дагы зур чыгымнар таләп итә. Һәм мин аларның барысында үземнең аудиторияма аңлатам. Һәм әйтик инде күбрәк клиентларым бит минем язылучыларым, шушы киемнәрне һәм аларның гадәтләре бар. Кибеткә
килеп киемнәр алсалар, кайткач инде миңа фотографиялар җибәрәләр, бик зур рәхмәтләр әйтәләр. Һәм алар да менә шушы моментка, шушы тукымага, сыйфатка игътибар итәләр һәм бәялиләр. Альбина, менә сезнең киемнәрегез шул хәтлек сыйфатлы, менә бик нык аерылып тора, бик зур рәхмәт сезгә дип, бәя ягыннан дагы теге әйтеп куялар әле, без кыйбатрак та булыр дип өметләнгән идек. Арзанда икән дип. Агымнан ашлай кыйбат дип зарланучылар бармы? Кереп тә кибетә. Чөнки бүгенге көндә мин үземнең чыгара торган киемнәремнең сыйфатын беләм, һәм алар аңа туры килә дип саныйм. Хәтта бәясе бераз арзанрак та дип исәплим әле үзем. Һәм клиентларыбыз да Аллага шөкер аңа аны бәялиләр. Менә хәләл бизнеска килгәндә тагын бер-ике сүз әйтеп үтәсем килә. Ул үзеңнең хезмәткәрләрең белән яхшы мөгамәләдә булу дип саныйм. Менә Пәйгамбәребезнең шул хәтлек менә бер хадисе ошый, үзеңнең эшчеләреңнең менә эшләре беткәч, маңгаендагы тире кибеп җиткәнче хезмәт хакын бирде. Дөрестән дә ул минем шул хәтлек күңелгә кереп калган. Аллага шөкер тырышабыз менә хезмәткәрләр белән яхшы ачыктан ачык сөйләшеп, эш башыннан алдан менә бөтен нәрсәне, нюансларны сөйләшкән чиракта эштә җайлы була, төрле низаклар да чыкмый һәм инде хезмәт хакын вакытында түләү дип саныйм мин. Менә шушы блогерлык хакында тагын бер сорау туды. Сезнең тормыш иптәшегез һәм казыебыз Җәлил хәзрәт үзе дә алар сезнең блогыгызны күзәтәләрме? Карыйлармы? Алар беләләр инде, әлбәттә инде бөтен кеше белә, туганнар карап тораймы, әти белән әни дә, әни мине көндәлек карап бара, кайнанам инде, үз әти әнием дә карый. Әти карый дип әйтә алмыйм, чөнки ул Инстаграмда ул хәтлек актив түгел, олы кешеләр бит инде. Менә шул әти белән әни турында нәрсә әйтәсем килә, алар олы кеше булгач, бәлки шушы Инстаграмның, шушы блог алып баруның әһәмиятен бәлки тулысынча төшенеп тә бетмиләрдер инде. Ләкин аңа да карамастан, Аллага шөкер, алар минем хезмәтемне хөрмәт итәләр. Мин аларга бик рәхмәтле аның өчен, алар бер кашында каршы килгәннәре юк. Иремә килгәндә инде Аллага шөкер безнең бөтен эш уртак. Әгәр дә менә блогтан күзәткән кеше мине күбрәк үземне генә күрә, ләкин Алмаз ирем инде минем бик күренмәсә дә, ул һәр вакыт янәшәмдә, ул һәр вакыт бергә киңәшәбез, таяныш, хәтта менә бу бренд, кием эшләре дәген безнең ирем белән бергә алып барыла. Менә аның күләгәдә калуы, ул аның теләге. Мин кай вакыт әйтәм инде, әйдә инде Алмаз, әйтин инде, нәрсәгә әйдә күрсәтим инде. Юк, Альбина кирәкми. Ул менә безнең шундый медийный түгел ул. Әтисенә дә шамаган ул. Безнең әти более-менее камерага да җиңел карый. Алмаз инде ул уялшанрак. Ләкин менә шушы блог мәсьәләсенә килгәндә дә һәр вакыт аның белән киңәшәм. Шушы теманы кузгатсам ничек булыр иде микән, моның турында сөйләсем килә әле, ничек уйлыйсың микән дисәм, ул киңәшем бирә инде. Юк та икән, Альбин, нәрсәгә инде, әйдә, моны куптарма инде, кирәкми инде дип әйтеп куярга мөмкин инде. Аллага шөкер, ул яктан сторисларымда иң беренче булып ул карап бара инде, поддержка, лайклар куеп дигәндә. Әйе, ул яктан Аллага шөкер, без бер-беребезне аңлыйбыз. Ул мине поддерживает, хәтта менә кай вакыт блогтан тәмам орам, теге ул бит инде бик алҗыта. Шул поддержка барбар бик мөһим ул. Әйе, кай вакыт көннәр буе бер нәрсә төшермим. Альбина, туктале, син ничә бүген көне буе сторисларың юк. Әйтәм, орды мин дип бер нәрсә булса төшереп куйна, ор түгел бит диме. Шайтты бу мине әзрәк тип тә куя. Аллага шөкер, ул яктан уңайлы инде. Теге синең эшеңне бәяләмәсәләр, хөрмәт итмәсәләр, ул бит инде барыбер эшкә күңел дә үсми. Ул яктан альхамдулилlah. Әйе, Альбина ханым, менә ярыйбыз хәзер эшмәкәр Альбина хакында, бераз килен Альбина хакында да сүз кузгаттык инде. Әни буларак, менә сез эш бала әнисе бит инде, менә алар тәрбиясендә менә сезнең эшегез белән бер җитәрлек вакыт бирә аласызмы балаларыгызга? Һәм менә аларны шундый сорау бирәсем килә инде, мөселман буларак тәрбияләргә. Без бит үзебез андый мөхиттә үсмәдек. Без туган чорда ислам мөхите юк иде. Ул хәзер менә соңгы 10 ел эчендә дип әйтик инде бик киң тарала башлады. Һәм сез нәрсәләргә игътибар итәсез шул бала тәрбиясе мәсьәләсендә?
Балалар нәрсә дип әйтим соң? Мен теге үземне шунхалык идеальный әни дип әйтә алмыйм, ләкин тырышабыз инде, әлхәмдүлиллах. Балаларга миңа калса иң мөһиме аларга бәхетле балачак. Менә алар үзләрен бәхетле итеп тойсыннар, үзләрен яраткан бала итеп тойсыннар. Һәр вакытта да теге кочаклап, үбеп тору кирәк дип саныйм мин. Үзебезне генә искә төшерсәк тә, гомумән менә хәзер без үзебезгә ниндидер Әтиәнигә шыгып, юк, менә без үзебезгә чагыштыра алабыз. Менә без нинди балачак кичердек, шуның плюсларын карыйсың, минусларын карыйсың. Инде син үз балаларыңны тәрбияләгәндә нинди алымнар кулланырга инде фикер йөртеп була. Балаларга миңа калса иң мөһиме вакытны бирү аларга, һәрберсенә аерым. Алар белән һәрберсе белән аерым сөйләшергә, күңел халәтен аңларга, тынычландырырга борчулары булса, безнең Аллага шөкер көндәлек без иртә белән китеп кич кайта торган эшебез түгел. Безнең менә шундый уңайлык, без Алмаз белән өйдә торабыз. Балаларыбызга кирәкле вакытта игътибар бирергә мөмкинлегебез бар. Үй эшләрен эшләтәбез бергәләп ял итәбез, мультфильмнар, кинолар карыйбыз, әйме? Балаларга әйтәм бит иң мөһиме ул бәхетле балачак. Чөнки баланы мин әйтер идем ул кунак дип. Алар менә безнең тормышыбызга килә, алар кайчан да булса китеп барачак. Шулай бит инде аларның үз тормышлары башлана. Һәм менә шушы кунак булган аралыкны тулысынча мәхәббәт биреп, тулысынча игътибар биреп, аларны менә мин әти-әниемнең яраткан баласы иде дигән фикер калсын аларда. Менә шуны тырышырга кирәк дип саныйм мин. Аллаһка карата мәхәббәтне ничек тәрбиялисез? Әлбәттә аңлатырга, просто түгел менә намазыңны укы, или анда менә шушылай итеп эшлә. Ул аны теге ниндидер ритуал итеп кенә түгел, ә менә күңеле белән аңларлык итеп менә шушы аңлатырга. Ни өчен яулык кияргә кирәк мәсәлән? Ни өчен хәтта ашаганнан соң дуа кылырга кирәк? Нәрсәгә соң балага аңлатмасаң, ул аны аңламый. Ул аны на автомате эшли, нәрсә өчен кирәк ул аны белми. Әгәр дә без аңлатмасак, менә Аллаһ Тәгалә безгә ризык биргән балаларым, без аны әзерләгән, без күрәсезме, Аллаһ Тәгалә безне ничек ярата, ничек ул безне сыйлый, шундый тәмле ризыклар безгә бирә. Ә кемнәргәдер андый ризыклар юк. Менә ул безне сайлаган һәм безгә биргән, һәм без шуңа шөкр итәргә тиешбез дип матур итеп аңлаткан очракта алар инде аны башкача кабул итә һәм инде ашаган саен дуга кыласылары килә башлый. Тагын шуны өстәп әйтәсем килә, безнең ди алар шундый. Мәсәлән, без әйтик даже хәзерге актуаль сорау нидер инде ул мәсьәләдер, телефон кулыбызда бит инде ашаганда дагы әйтик, например, кулга тотып телефонга карап ашыйбыз икән һәм балаларыбызга телефонга карап ашарга ярамый дип әйтәбез икән. Ул аны әлбәттә әти-әнибез шуны эшләнешегенә без алай эшләргә тиеш түгел. Без үрнәк. Безнең ди булабыз икән, алар шундый була. Хәзер Альбина ханымна шундый шәхси сорауда биреп куйым инде. Язылышчыларыгыз күп икәнен беләм. Менә язылышчыларыгыз сезнең хакта нәрсә белми? Шундый бер кызык сорау. Алар белмәгәнне сез дә белмисез. Юк, нәрсә дип әйтим соң, мин үзем блогта нинди, тормышта да шундый дип әйтерим. Чөнки мин ачыктан-ачык ихлас булырга тырышам. Кемнедер анда үземне идеал итеп күрсәтәсем дә килмәймен. Нинди бар шундый. Әлбәттә, шундый меңләгән аудитория каршында чыкканда, аның үзенең әдәпләре дә бар. Анда теләсә нәрсә сөйләп, шундый блогерлар мин ихлас бит диген, нинди бар шундый гына дип түгел, син бит ничә меңләгән кеше карый, сине яшь үсмерләр дә карый, сине карый әбиләр дә, син әлбәттә үзеңне җаваплылыгыңны аңларга тиешсең. Син ничек телисең анда, теләсә нәрсә сөйләп, биеп, тегеләй булай. Ну, мөслимә хатын-кыз үзен ничек тотасын белергә тиеш дип саныйм мин. Әлбәттә, тормышта инде өйдә әйтик, без башка әзрәк раскованныйрак дип әйтик инде. Мин үземне бик шаян дип әйтерем. Мин көлкеле сөйләшергә, шаярырга яратам. Әлбәттә, блогка аудитория каршына чыкканда мин этикетны тотам. Әдәпле булырга. Менә без иң башында әйтеп киткән хейтерлар хакында. Шулай да менә мөслимәләр үзләренең фотоларын, видеоларын куярга тиеш түгел дигән менә бик еш ишетергә туры килә. Тиеш түгел дигән кешеләр әлбәттә бер никадәр вакыттан үзләре дә куя башлый. Мин аны теге игътибар итәм, чөнки
Нәрсә дип әйтим соң? Бүгенге көндә юк, менә аны бәлки күбрәк олы кешеләр аңлап бетермәгән. Бүгенге көндә ул безнең образ жизни дип әйтим, менә фотографиялар, видеолар төшерәбез. Видеозвонок белән хәтта теге аралашабыз. Ул тормышта үзгәрә дип әйтик, ләкин һәрбер нәрсәнең балансы булырга тиеш. Һәрбер нәрсәнең әдәбе булырга тиеш. Фотографияны да төрлечә төшеп була. Шулай бит инде. Алай миңа андай негатив язучылар юк, Аллага шөкер. Алай әйтмәсем, кыенлыклар туа дип, теге ирем дә, әтиләр дә каршы килмәгәч, мин үземне теге алай дөрес эшләмим дип уйламыйм инде. Шуның белән әңгәмәбез иншалла ахырына якынлаша, Альбина ханым, һәм сезнең шундый соңгы сорау белән тәмамлыйсы килә. Менә сезгә күп кеше язылган, сезне карап баралар, үрнәк алалар, язучылар бардыр, дингә килергә телим, намазга басарга телим дип, менә ислам диненә яңа аяк басарга теләгәннәргә сезнең нинди киңәшегез, нинди киңәш бирә алыр идегез? Мин беренче чиратта әйтер идем, ул инде Аллаһ ризалыгы өчен шушы дин юлына керергә, чөнки менә хәләлдән башлаган очракта, әгәрдәге менә үзебезнең тормышыбызны да шушы Аллаһ кушканча яши башласак, тормышыбыз бик яхшы якка үзгәрә. Һәм инде менә Муса алейхиссаламда Аллаһ Тәгаләдән сораган бит, я Раббым, синең рәхмәтеңә ничек ирешергә мөмкин, нәрсә эшләргә кирәк дип. Аллаһ Тәгалә әйтә, ул бик җиңел ди. Нәрсә соң ул, я Раббым ди. Ул мин биргәнгә риза булды. Әгәр дә менә дөрестән дә без шөкер итәбез икән, биргәнә риза булабыз икән, Аллаһ Тәгалә аны тагы да арттырып бирә. Бу инде кешеләргә дә кагыла, менә мәсәлән, кешеләр белән мөгаләмә вакытында да без кай вакыт кешедән зарланабыз, аның тискәре ягын күрәбез, ләкин менә әлхәмдүлиллаһ, бу кешенең миңа шушындай яхшы яклары тидә бит, менә шушындай уңай яклары бар бит дип күрәбез икән, ул кеше тагы дагын яхшырып китә, теге безнең күзлектән караганда, чөнки без шөкер итәбез, без рәхмәтле, шулай ук үзебезнең тормышыбыздан да, Аллага шөкер, бүгенге көндә бик рәхәт яшибез. Әлбәттә инде аның төрле чаклары була, чөнки табигатьтә дә бер кояш чыга, бер болытлы көн була, һәм менә шушы болыт чыккан очракта да, яңгыр яуса да, без әлхәмдүлиллаһ, я Раббым, биргәнеңә шөкер дибез икән, Аллаһ Тәгалә безнең тормышыбызда кояшлы көннәрне күбрәк итәр иде. Алхамдулилlah. Аллаһның рәхмәте булсын шу матур җавапларыгыз өчен. Яра, үзегезгә рәхмәт, мине кунакка чакыруыгызга, шундый күңелле әңгәмә булды. Бик рәхәт булды сезнең белән сөйләшеп утырырга. Хәзергә без тамашачыларыбыздан да белән дә саубулашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Исегезгә төшерәм, бүген безнең белән кунакта Альбина ханым Фазлыева булды. Рәхмәт бик зур.